Быйыл республикада 2 миллион 300 000 тонна ашлык җыеп алынган. Бу узган ел белән чагыштырганда 2 тапкыр азрак. Кайсы районнарда югалтулар зур, грантлар ярдәмгә киләме? Эфирда таяну нуктасы тапшыруы студиядә Алмаз Гафиятов исәмсез. Хәерле кич мөхтәрәм кунаклар. Кагыйдәләр шундый, килешмәсәгез кызыл тимәгә басасыз, килешсәгез яшелгә һәм ак нейтралитет билгесе. Иргә фәнде, нәтиҗәләр нинdirәк икән? Инде бертөкле культуралар җыелып беттеме? Менә күрсәткечләр нинди бүген? Гектардан 15 центнер ярым уңыш белән. Зерновойлар, бертөкле культуралар практически җыелып бетте. Безнең калды бераз карабыдай мәйданнары и кукуруза. Бертөккә ала торган кукуруза мәйданнары калды. Тулай, ничек бәяләргә була? Корылык үз эшен сиздердеме монда? Әлбәттә сиздерде. Безнең менә табигать шартларын 2010 ел белән чагыштырып карасак, буквально 80 градуска метеорологларның шундый понятиялары бар. 5 градустан югары температуралар. Шуларны кушып баралар да. Шул вегетация чоры дип әйтәбез инде. Вегетация чорына җыелган шушы 5 градустан югары булган температураны чагыштырып карап була. Ул безнең күп еллык мәгълүматлардан чагыштырып карагандан да 1300, 1300-1400 градус булырга тиеш. Быелгы елда ул 2000 градустан артып китте. 2010 елдан безнең где-то 50-80 градуска гына калыша. Һәм монда әлбәттә ниндидер чаралар да куллану эше башланды инде. Күптәннән бу бит инде беренче ел гына килми, корылык та аңа күпмедер дәрәҗәдә әзер дә булырга кирәк дип әйтеп киләбез без. Марсафанда күптән түгел әле аерым утырышлар да булып узды, федераль дәрәҗәдәге утырышлар. Нәрсәләр хәл ителә башлады инде һәм төп нинди тезислар билгеләнде? Әйе, үткән атнада гына федераль министр җитәкчелегендә киңәшмә, ул фақат мелиорация тармагына багышланган киңәшмә булды. Бу киңәшмәдә министр республикага түгел, федераль дәрәҗәдә киң колач алган милли проект дәрәҗәсендә булган максатчан программа турында игълан итте. Ул 22 елдан эшли башлаячак. Аның берничә юнәлеше бар. Безнең республика өчен актуаль булган юнәлеше аның сугарылу җирләрне булдыру һәм культур техника эшләре дип әйтер идек. Шушы федераль программа, максатчан программа нигезендә 50% чыгымнарын каплау каралган. Безнең республикада федераль программадан башка әле республика максатчан программалары хәл ителә. Бу максатчан программаларга ел сайын 500 миллионнан артык акча каралган һәм соңгы елларда гына, соңгы 10 ел эчендә 35 000 гектардан артык сугарылу җир безнең төзекләндерелеп сафка басты. Менә 2010 елда әгәр 700 000 тонна гына алынган булса, менә шушы чаралар нигезендә быел инде без шул шартларда 3 тапкырдан да артыграк уңыш алынды. Бу турыда менә Ирган Валевич әйтеп китте. Бу әлбәттә проблеманың котылуының бер чарасы булып тора. Былтыр 6000 гектар сугарылу җирләр сафка басты. Соңгы елларда инде менә 10 ел эчендә 35 000 гектар. Без бүтән тулайым республиканы шушы сугарылу җирләрдән бәрәңге, яшелчә культуралары белән тәэмин итәбез һәм әлбәттә азык терлекләр өчен азыкны тоже сугарылу җирләрдән шактый гына хуҗалыклар хәзер ала башлады. Мәсәлән, Кукмара районында берничә хуҗалык уже 4 тапкыр үзенең печән җирләреннән русча әйткәндә укос алдын чабып алды һәм менә 4нче укосы да әйбәт кенә. Моңа кадәр шул 3тән артмый идеме? 3тән артмый иде. Ләкин быел җылылык күп булганга күрә 4тән дә артыграк алырга мөмкинлек булды. Һәм хуҗалыклар үзләренең терлекләрен именно менә шул сугару җирләрдән. Җылылыкны димәк әле уңаякка да файдаланып буладыр. Рөстәм Фәтишнан да менә бу технологияләрне куллану дибез. Ничегрәк менә бу проблемадан әллә ни зур зыян күрмичә генә котылырга. Менә нәрсәләрне кулланырга? Монда бит аңлашыла, дәүләт ярдәме дә булырга тиеш. Алар турында әле фермерлар турында аерым сөйләшербез. Менә тагын ничек эшләргә тиеш әлеге система монда? Кемнәрдән тора? Бары тик һава шартларына гына инде өметләнеп булмыйдыр бит. Әгәр дә менә без Татарстан буенча гына карасак та, фақат бер район территориясендә дә бар 10 центнер уңыш алган хуҗалыклар бар. Бар 30-га якын центнер алган хуҗалыклар. Димәк, монда бит һава шартларыннан гына тора дигән сүз түгел. Анысы да бар. Монда күбрәк технологияны вакытында дөрес иттереп ясау, технологияларны куллану, бүгенге көндә фән практиканың алдынгы
тәҗрибәләрен куллану, ул һичшиксез уңышны һава шартларына бик устойчивый ясарга ярдәм итә дип әйтик инде. Дөрес иттереп, җирне эшкәрткәндә, әлбәттә, иң беренче чиратта без дым саклау чараларына күбрәк игътибар бирергә тиешбез. Икенче чиратта күбрәк игътибар бирергә тиешбез дөрес иттереп сорт саклау буенча. Сорт сайлаганда да үсемлекнең һәрбер хуҗалыкта бер генә төрле сорт булырга тиеш түгел. Алар корылыкка түземле булырга тиеш. Бер сорт, мәсәлән, бер культураның икенче сортының интенсив булырга тиеш. Өченче сорт инде нинди дә булса, бәлки сыйфатлар буенча башка булырга тиеш. Ел 40 килә икән, димәк, корылыкка түземле сорт үзен яхшы күрсәтәчәк. Әгәр дә ел дымлы килә икән, бу очракта инде интенсив сортлар яхшырак уңыш бирәчәкләр. Аннан соң, менә 10нчы ел белән без гел чагыштырабыз бит инде. 10нчы ел безгә бик күп сабаклар бирде. 10 ел эчендә технологияларда инде авыл хуҗалыгы алга киткәндер инде. Алга китте. Яфрак аша туклану чаралары күбәйттереп кулланыла. Дымны саклый торган җир эшкәртү технологияларда хәзер менә кулланылар. Менә шуның аркасында күрәсең, кайбер хуҗалыклар дөрес агротехнологиялар кулланып 30-ны алды, кайбер хуҗалыклар булыр әле дип өметләнгәннәр. Бәлки 10нчы ел белән чагыштырганда, Ирек әфәнде, без быел күрсәткечләр алар түбәнрәкме, югарыракмы? Чагыштырсак әгәрдә. Күрсәткечләр әлбәттә югарырак. Марсның торыш әйтеп киткәнчә 700 мең тоннадан әз генә югарырак уңыш җыеп алынды 2010 елда. Димәк, шу факторлар барыбер йогынты ясаганды. Әлбәттә. Без әйттек менә төрле районнарда хәл төрлечә дип, ләкин монда шул ук географик яктан урнашуында исәпкә алырга кирәк. Камил әфәнде, менә район җитәкчеләреннән шулай ук менә эшкә караштан торамы? Чыннан да кайбер районнар бар, алга киткән, алар һәр даим инде яхшы гына уңыш күрсәтеп бара дип әйтәләр, ләкин әгәр дә бөтенесенә менә бер үк шартлар тудырсаң, уңышта бер төрле буламы, әллә бу барыбер менә җирле идарәләрдән дә торамы? Әлбәттә, бөтенесе дә табигать шартларыннан гына тора дип әйтү дөрес булмас иде, чөнки җитәкчелектән, аны урыннарда эшне, хуҗалыкларда эшне дөрес иттереп оештырудан да күп нәрсә тора. Һәр елны диярлек бер үк районнар зур уңышларга ирешә. Менә ул бит бер нидән генә тормый, аның бүгенге көндә ашлама туплаучы, җитәрлек дәрәҗәдә ашлама тупламаган районнарда күп. Менә быел әйбәт иттереп уңыш алган районнар, карыйсың, аларның хәзер 1 гектарга 100 килограмм тәэсир көченә ия ашламалар тупланган. Шул ук, мәсәлән, Әгерҗе районы, башка районнар, анда 30-35 килограмм. Бөтенесе бит уңышка җирне тиешле дәрәҗәдә күздән эшкәртеп калдырмасалар, һәм дә анда башка агротехник чаралар кулланмаса, нинди уңышка акчага килеп төртеләме монда шулай ук мәсәлән? Акчага бәйлеме? Финанслар бүлеп бирелү анда? Әлбәттә, ансы да, аның бит кем әйткәндәй финанс үзе генә күктән төшми, аның арниннән артыннан йөрүдә кирәк, һәм дә үзеңдә булган мөмкинлекләрне тулырак файдалану кирәк. Бөтенесе дә теге акчагына да кайтып калмый. Монда төп шарт җирне яратуда. Кызганычка каршы, яшерен батырын түгел, соңгы елларда Татарстанда, Россия күләмендә, мәсәлән, 50 миллионга якын җирнең һаман да тиешле дәрәҗәдә файдаланылмавы. Татарстанда да хуҗалыклар бар, кайбер хуҗалыкларда җирләр ташландык хәлгә килеп баручы, зур булмаган җирләр бар, кишәрлекләр бар. Аларны әкренләп, кем әйткән, исерү җир әйләнешенә кертелә инде ул. Әмма ләкин җирне ярату җитеп бетми. Әгәр дә, мәсәлән, инвестор хуҗалыкларының турында аерым әйтәсем килә, ул аның теге сөрү җире тиешле дәрәҗәдә файдаланылмагач, аның теге кереме дә аз. Инвесторга беренче чиратта авылда, авыл хуҗалыгында анарга беренче чиратта кирәк керем. Керем булмаса, ул әкрен генә җирдән бизә инвестор, һәм шунысы кызык, пай җирләреннән файдаланучы инвесторлар кинәт кенә башка ниләргә җирне бирә башлыйлар. Авылда яшәүчедән аның фикерен белгән кеше бармы? Пай җирләренең төп хуҗасы бит авылда яшәүче. Алар белми дә кала. Димәк, мәсьәләләр әле хәл ителмәгәндер. Менә фермерлык җирләренә килгәндә, бүген алар гомуми территорияның күпме өлешен алып торалар һәм шулай ук проблемалар кайчан хәл ителә башлар икән инде? Проблемалар җирдә гел була инде. Әйтсәк, Татарстанның ниләрен
Нинди фермерларга ма, икенче хуҗалыкларга ма поддержка бар. Ол сез әйтмәшле, ул килеп җитә микән фермерларга, килеп җитә микән шахси авыл хуҗалыкларына. Бүгенге көндә әйтергә 20-нче елны алсак, 18% общинидән килеп җитте поддержкадан фермерларга. Кая китә ул акчалар? Аны инде, наверное, монда басып торучылар әйтерләр. Алар ответственныйлар. Бүген сорасагыз, алар бүген дә белмиләр әле күп микән фермерларга киткән поддержка. Әйтик, минеральный удобрениедан, әйтик, горючий смазочный материалдан, икенче ниләрдән дә. Анысы ярар, анысы, может быть, шундай передачаларда йөреп үзгәрешләр дә кертерләр. Әйтергә кирәк, вот мондагы сөйләгән галимнәр инде, галим кешеләр согласиться итәргә була. Шуңа күрә табигать үзгәрә, табигатькә үзгәрә, без дә үзгәрергә тиешбез. Җиргә үзебезнең нинди хәлебезне кертергә тиешбез без. Технологияны менять итәргә тиешбез, рекомендациялар бирергә тиешбез. Удобрениялар белән генә, средства защиталар белән генә кертеп үзгәртеп булмый. Камил белән мин 100% согласен. Кеше дә үзгәрергә тиеш. Шу үзгәрергә тиеш, ләкин сез әйткән ярдәм дә бит әле барып җитәргә тиештер. Менә тагын нәрсәләрне үзгәртергә кирәк, бу хакта рекламадан сөйләшербез. Татарстан Яңагастар телеканалында Таяну нуктасы тапшыру авыл хуҗалыгы турында сөйләшәбез. Инде кайбер мәсьәләләрне билгеләп үттек. Раиф әфәнде, менә бүген бит чыннан да, әгәр дә без авыл хуҗалыгын алабыз икән, кайбер мәсьәләләр буенча барыбер шул ук менә 2010 елны искә төшерә, ләкин бит инде күпме вакыт узган. 10 ел дәвамында бит инде эшләрдә эшләнә ала иде. Әйтелгән фикерләр дә ишетелә ала иде. Ләкин һаман да шул ук бер үк тырмаларга басабыз түгелме соң? Менә ни эшләргә бу очракта? Кем гаепле дип әйтик инде? Гомумән, авыл хуҗалыгында да бөтен тармактагы шикелле ул мәңге камилләшергә урын бар инде анда. Беренчедән әйткәндә, яңалыклар булып тора, менә әйттеләр, табигать шартларда үзгәрә, барсын да исәпкә алырга кирәк. Аннан бит әле менә бая сорау бирдегез, әгәр дә бер үк шартлар булса, районнарда бер уңыш алып, анда бит әле җирнең уңдырышлыгы да төрле. Район белән район арасында климат шартлары төрле. Шул ук яңгыр бит, кайбер районнарда бу яумады. Мин тагын бер әйбергә игътибарны юнәлтер идем. Уңыш артыннан куып, ашлама күләмен, агу химикатлар күләмен арттыру, аларны күбрәк агызып, җирне бозу турында дөрес түгел. Бу сәясәтне мин гомумән дөрес түгел дип саныйм. Чөнки мен әле бер көнне генә газета өчен мәкалә язып торган карадым интернетта. Бактым исә кешелек дөньясында 40 еллык барлыкка килгәннән бирле 2 миллиард гектар җир яраксызга әйләнгән. Бүгенге көндә бөтен дөньяда 1,5 миллиард җир гектар авыл хуҗалыгында. Булар яшүлгә әйләнгән, далага әйләнгән, ташландык җиргә әйләнгән, агуланган, нишләгән бу янгыннар, су басулары арасында түгел. Республика яныймы, кагыламы мәсәлән? Кызганычка каршы, әгәр хәзердә әле ел сай 15 миллион җир шулай юкка чыгып бара икән. Безнең республика кагыламы мәсәлән? Безнең республикага да кагыла әлбәттә. Менә карагыз сез, бездә хәзер no-till дибез, сырмичә генә минимальный обработка, эшкәртеп кенә, өстен генә эшкәртмичә эшләү технологияләре, аларның бит күбесе бөтенесе барсы да агуны күбрәк кертүгә, шүбүләннәренә каршы, кыртышларга каршы, ашламаны күбрәк кертүгә нигезләнгән. Ләкин менә быелгы ел күрсәтте. Мин махсус өйрәнеп чыктым районнарына. Инде инвесторларның да исемнәрен әйтеп тормыйм, үпкәләрләр. Бар традицион безнең элек ата-бабаларыбыздан калган технология, сука белән, трәнсезе, кирән әйтеп эшләү технологиясе белән эшләүчеләр. Бар инвесторлар җирне эшкәртмичә генә агулар күбрәк кертеп, яңа төрле шитил чәчкечләре белән эшләделәр. Бит сука белән эшләгәннәр. Шул ук фермерлар уңышы күбрәк. Белгечләргә дә биргән сүзне Рөстәм әфәнде, менә шунда килешәсезме бу фикерләр белән? Менә ничегрәк камилләштерергә кирәк? Шул ук агу чәчү мәсьәләсе буенча, җирне эшкәртү буенча барысы да менә шул технологияны куллана аламы? Әллә бу бөтенесендә дә шундый бирелә торган әйбер түгелме? Монда ничегрәк бу мәсьәләгә карарга кирәк. Беренчедән, һәрбер культураның үзенең технологиясе. Икенчедән, ул хуҗа кеше нинди уңыш алырга тели, сыйфат ягыннан әйтүемчә. Әгәр дә органика ягыннан килсәк, әлбәттә без анда бернинди ашлама да, бернинди дә агу да кулланырга тиеш түгел. Әгәр дә менә хәзер соңгы вакытларда
игътибар үсә торган тармактагы яшел технологиялар, яшел азык дип әйтә, зеленая продукция. Ул яктан инде карасак, кулланган ашлама, мәсәлән, анда авыр металлар булырга тиеш түгел. Пестицидlar кулланалар икән, аларның күләме бик әз булырга тиеш. Монда ике якны карарга кирәк. Әллә зуррак уңыш алып үзебезнең илне тәэмин итү мәндә, или икенче яктан караганда аз уңыш белән аз уңыш алып үзебезгә дә җитәрме, җитмәсме? Без әгәр дә технологияларны камилләштереп тормасак, елдан ел мондый төрле һава торышларына бик йогынтысы зур булачак. Йогынтысы зур булачак. Килешмәде, Майор әфәнде, нәрсә белән килешмисез? Монда килешеп булмый. Әйтик, бар государственный заказ дигәндә. Күпме игенне үстерергә, күпме карабудайны үстерергә. Но если без ориентироваться итсәк, теге ничек хуҗа карый, шуның кадәре удобрение себя, шуның кадәре средства защиты ит алай булмый. Бар требованиялар, кайсылары допустимый ниләр, әйтик, нормалар. Шуңа күрә контроль кирәк. Россельхознадзор ягынан да контроль кирәк. Аннан соң шул ук Министерство сельскохозяйства продовольствия ягынан да контроль кирәк. Контроль бармы ул? Менә нәрсә дип җавап кайтарырсыз икән Рөстәм? Сездә кызыл аласыз. Беренчедән хәзер госзаказ дигән әйбер юк. Кем нәрсә үстерергә тели, шуны үстерә. Икенчедән biz әйтәбез, Камил Ярмыжагич әйтә, ашламаны там үзенең бер күләме белән генә, андый күләмнәр тагын билгеләнмәгән, күпмедән арттырырга ярый дигән. Менә бу күләмне билгеләү, Ирек әфәнде, чыннан да менә республика ихтыяҗын беренче чиратта канәгатьләндерү күләме бармы аның? Менә шуның кадәр булырга тиеш һәм без әлеге күләм белән тәхмин итә алабыз дип. Бармы андый саннар? Ашлама буенча санау дөрес булмас, аны ашлык буенча, бертөрле культуралар буенча санасак, мәсәлән, безнең республика мәнфәгатен канәгатьләндерү өчен 3,5 миллион тонна ашлык кирәк. Монда керә үсемчелек, терлекчелек тармагында, кошчылык тармагында и дуңгычлык тармагында. Бүгенге көндә менә бу кошчылык һәм дуңгычлык тармагы алар каян да булса читтән сатып алырга мәҗбүр булдылар инде. Но тем не менее, үсемчелек белән терлекчелекне бергә алып барган хуҗалыклар үзләренең потребностьларын, ниләрен канәгатьләндерделәр, мәнфәгатьләрен канәгатьләндерделәр. Безнең нинди максатлар тора республика алдында? Менә үзебезне канәгатьләндерүме, читкә сатумы, сатып алдылар дип әйтәсез. Менә һәр ел саен билгеләнә бу максатлар, әле ул һәрвакыт бердәм максатлармы? Ниндирәк максат куялар? Максат һәрбер хуҗалыкның үз алдында торган эффектив эшләү. Рентабельны түбәнрәк үз бәясе белән җитештерү авыл хуҗалыгы продукциясын. Булсын терлекчелек тармагы, булсын үсемчелек тармагы. Бүгенге көндә удобрение буенча әйтеп булмый, ашлама буенча әйтеп булмый. Сез шуның кадәр кулланыгыз, сезнең шуннан соң шуның кадәр кулланган чиракта гына сезнең эффектив була дип. Бар әзрәк кулланып, эффективрәк кулланган хуҗалыкларда. Монда нинди система? Камил әфәнде, бәлки сез әйтерсез, нинди система кулланылырга тиеш? Шул инвесторларның, фермерлык хуҗаларының, монда бит әле үзара да ниндидер буталчылык килеп чыга. Менә шул җирләрнең юкка чыгуы да моңа бәйлеме? Ниндирәк контроль булырга тиеш һәм уртак ниндидер бердәм кагыйдәләр кертергә кирәк түгелме? Әлбәттә. Әгәр дә мәсәлән теге уңыш быел әйтәбез инде азрак булды чыннан да. Ул шунда ук теге кем әйткәнде, ул бит инде чылбыр реакциясе. Уңыш аз булды, бәя күтәрелә башлый. Бәя күтәрелде, ул игенчелектән терлекчелеккә күчә. Чөнки кем әйткәнде, аның фуражы да карыйбыз бүген, мәсәлән, теге нидә хуҗалыкларда инде бигрәк тә фермер хуҗалыкларында һәм дә теге шәхси хуҗалыкларда инде сыерларның баш санын бетерү түгел, киметү ягына табан китте. Бигрәк тә шәхси хуҗалыкларда фермерлар алар авырлыкка күнеккән инде. Аларда мәсәлән теге кем әйткәнде, җитештерү күләме бер нигә карамыйча арта. Иң теге әйбәт уңышлы эшләп баручы бездә республикада фермерлар, алар җитештергән продукция, шәхси хуҗалыклар. Әмма ләкин
менә бер нәрсәне әйтәсем килә минем. Фермер хуҗалыкларында булсын, шәхси хуҗалыкларда булсын, анда җитештерелгән продукцияне әлбәттә аны ничектер теге сата да белергә кирәк. Бездә ярминкәләр менә бу яктан бик әйбәт роль уйный. Һәм дә теге аның бәясе. Бәясен әзме күпме контрольдә тоту өчен ниндидер килешүләр кирәк. Теге кем әйткәндә, аны теге кем ничек телешүләр буларак теләсәм 18 сумга сатам, мәсәлән, теге теләсәм 20 сумнан сатам дип түгел, әмма ләкин ниндидер бер теге чын барлыкка туры килә торган һәм дә аларның теге фермерларның да мәнфәгатен истә тотып, шәхси хуҗалыкларның да мәнфәгатен истә тотып ниндидер бер көйләү кирәк. Моның турында без аерым сөйләшербез. Безнең тагын бер тапшыру булачак. Марсафан, мен сезнең юнәлеш буенча хәзер шулай ук ниндирәк адымнар кулланылачак. Шул ук утырыш нәтиҗәсе булсын ул. Аңа кадәр дә эш башкарылды. Менә ниндирәк үзгәрешләрне үмит итәргә буламы ул үзгәрешләр? Һәм якын арада көтәргәме аны? Әлбәттә, менә бу федераль министрлыктан чыккан менә күптән түгел игълан ителгән программа, шул вакытта безнең республика программасын елдан-ел шәхси хуҗалыкларда да, шулай ук зур агрохолдинг җитәкчеләрендә дә кызыксыну елдан-ел арта бара. Былтыр гына 6000 гектар менә ул соңгы елларда иң зур күрсәткеч булып тора, 6000 гектар сугарылу җир керде. Һәм безнең Татарстанның байлыгы булып тора иң беренче су чыганаклары. Шуның өчен мелиорацияны куллану ул һәрвакыт артарчак һәм мелиорация кулланылган җирдә ашлама да әйбәтрәк кулланыла, уңыш та берничә тапкыр арта. Бер тапкыр ясап куйган сугарылу җирдә бүгенге көндә безнең республикада 70% чыгымнары хуҗалыкларга кире кайтарыла. Безнең соңгы 7-8 ел эчендә президент программасы буенча 450-дән артык буалар төзекләндерелде. Булар шулай ук су чыганагы булып тора сугару җирләргә. Һәм менә шушы су чыганакларын әгәр без тиешле дәрәҗәдә куллансак, безнең республикада 300 меңнән артык гектар сугарылу җир булдырырга мөмкин. Һәм шушы сугарылу җирләрне булдыра алсак, без нинди генә климат шартларына карамастан стабиль һәм югары дәрәҗәдә уңыш алырга мөмкин. Өметләр нинди? Кайчан булдырылыр бу җир? Бу ел сайын бүгенге көндә безнең 5000 гектардан да әз булмыйча бу сугару җирләренә төзекләндерү эше максаты иттереп куйдык. Министрлык белән бергәлектә федераль адрес программасы дип әйтелә инде. Бу федераль милек булган мелиоратив системаларны төзекләндерү буенча 2030 елга кадәр 10 мең гектардан артык менә федераль системаларны төзекләндерү бүгенге көндә максат булып тора. Бу гаризалар җибәрелде федераль министрлыкка. Ел сайын менә 5 меңнән дә ким булмаган гектарда сугару җирләр булдыру һәм эффектив куллану менә шушы су чыганакларын. Һәм бүген сөйләшкәннәрдән күпмедер нәтиҗә ясасак, Раиф әфәнде, менә бу быелгы корылык нәтиҗәсендә зыян күләме әлләни зур булмауда, нәрсә таяну нуктасы булып тора ала? Мин зыян күрүне зур булмады дип әйтмәс идем. Зыян бик зур булды. Бу бит әле тулаем ашлык күләме белән генә исәпләнми зыян. Күпме җыеп алдык дигән сүз генә. Әле ансы да безнең 800 мең тонна җитми республика ихтыяҗы өчен сатып алырга туры киләчәк. Ә монда бит әле икенче ягын карарга кирәк. Бу ашлыкның бәрәкәте ни дәрәҗәдә? Бу ашлыкның табышлылыгы ни дәрәҗәдә? Менә бая Рөстәм әфәнде әйтте, Ирек әфәнде әйтте дә, ләкин бу сорауны мин аларга юнәтләрем. Менә бу турыда дәүләт җитәкчелеге уйларга тиеш нык. Һәр хуҗалык уйлый ул, үзе тырыша ул, омтыла ул теге табышка эшләргә, рентабель эшләргә. Ләкин бит безнең базарда бөтен нәрсәдә ирекле түгел бәяләр, көйләнелә. Шуңа күрә бәяләр үзгәрә. Хуҗалык җитештерүче, ашлык иген үстерүче крестьян бүген бәяне үзе куя алмый. Безнең илдә. Әнә бит узган елны да читкә сата башлагач, пошлины китереп керттеләр. Хәзер ул даими булып калды. Ул бик каты җиңгә чабуга тарта авыл хуҗалык хезмәткәренең. Менә шундый әйберләр, ясалма киртәләр бик кыенлык тудыры. Акчалата күргән зыян бик күп, галәмәт күп. Бу авыл хуҗалыгы оешмаларының. Белмим, әгәр дә булай барса, инде хәсетнең дә бәясе бер 30%-ка кыйммәтләрне үз кыйммәте. Булай барса, бу барлык өлкәләрдә дә чагылыш табарга мөмкин. Әйе, чагылыш таба. Монда дәүләт тарафыннан, Татарстан гына түгел, Татарстан үзе генә утрау булып яши алмый, монда Русия дәүләт тарафыннан, ил җитәкчелеге тарафыннан бик җентекләп уйналган сәясәт кирәк. Менә бу дәүләт турында без икенче тапшыруда сөйләшербез, чөнки бер тапшыру кысаларында гына авыл хуҗалыгы тармагын кулачлап булмый, шуңа күрә безнең белән калыгыз, исәнлектә күрешергә язсын.